Әдәбият елы уңайыннан районыбызда чаралар байтак уза. Шушы көннәрдә аның чираттагысы район мәдәният йортында зурлап үткәрелде. Бу көнне Татар китап нәшриятының китап кибете яңа басылып чыккан басмаларга күргәзмә үткәреп, сату итте. Хәзерге вакытта күбрәк яңа басмаларны алалар дип әйтсәм дә була. Балалар иҗаты шулай ук яхшы алына, һәм классикларга күбрәк игътибар бирәләр. Классик язучыларга инде. Өлкәнрәк яшьтәгеләр аламы, я булмаса яшьләрме? Юк, әйтмәс идем, өлкәнрәк буын кешеләр ала дип. Яшьләр дә күп алалар. Язучылар, журналистлар, дәреслек авторлары катнашында узган очрашу җыр-моңга үрелеп барды. Китап якын дус дип юкка әйтелми. Төннәрен керфек тә какмый язган китабыңны укучы кулында күрү олы бәхет. Якташыбыз Дания Гайнетдинова да китап яратучы райондашларыбызга соклануын яшермәде. Борынгыдан әби-бабаларыбыздан килгән китап кадре бүген дә югалмый. Бик күңелле, менә үземнең туган ягыма кайту, мин үзем монда кунак буларак түгел, мин каршы алучы буларак кебек үземне хис итеп кайттым, бик куандым. Теләше белән араны үзгәнебез юк, Аллага шөкер. Менә китап бәйрәме дип әйтәм инде мин бу очрашуларны, китап бәйрәме инде ул безнең барыбыз өчен дә күркәм бәйрәм. Китапны алалар икән, язучысы аның оннан да күбрәк шатлана, сөенә. Мин шундый үземдә югары күңел белән, күтәренке күңел белән шушы китаплар янында торырга бик яратам инде. Алганнарын күреп куанам. Галиҗәнәп китап дип исемләнгән очрашуда Сөембикә журналының әдәби редакторы Эльмира Закирова да катнашты. Ул укучыларга үзенең балачак хатирәләре белән уртаклашты. Журналистика дигән серле дөньяга ничек кереп китүен бәян итте. Укучы белән язучы арасында күпер булырга тиеш. Мондый җылы әдәби очрашуларның әһәмияте зур диде ул. Халык барыбер менә язучының үзен күрсә, аның белән ачыктан-ачык күзгә карап сөйләштә, бөтенләй башкача була икән ул. Бу да безнең кебек кеше икән, гади кешеләр икән бит. Бездән дә газира икән бит дип калалар әле. Менә интернет заманы булса да барбы, мәсәлән, китап укуга кызыклы китаплар үзенә барбер тарта инде. Менә бит карап торам, Илгәннәр, мин моны алам, Рифа Рахманны алалар, Зифа Кадырованы алалар, мин хатын-кызларны күреп алдым инде. Миңа шуй бу дигән сүзләр кулакка керде. Димәк, булар игътибар итә, укыйлар дигән сүз. Бүген интернет заманы. Кеше китап укырга яратмый. Кемдер китап уку модада түгел дияр. Яхшы эчтәлекле китапка бер кайчанда сорау бетми. Китапны яратырга баланы әтиен өйрәтергә тиеш. Кечкенәдән әкиятләр укып, бишек җырлары тыңлап үскән баланың китапка булган мәхәббәте югалмаячак дигән фикерне танылган язучылар да җиткерде. Янәсе балалар хәзер китап укымый, компьютер белән уйнап утыра дигән. Ләкин мин нәшрият хезмәткәре буларак та әйтәләм. Мәсәлән, бүгенге көндә Татарстан китап нәшрияты бездән-бер балалар өчен китап нәшр итә торган, әдәби әсәрләр бастырып чыгара торган бездән-бер мәркәз булып тора. Гадәттә балалар өчен китапларның тиражы зуррак була. Китап белем чишмәбез дибез. Татарстан китап нәшрияты хезмәткәрләре, дәреслек авторлары очрашуга килгән балаларга, мөгаллимнәргә китапны дус, киңәш итәргә чакырды. Ләкин әдәбият дәресләре сезгә кеше күңелен өйрәнергә, кешенең эчке дөньясын аңларга, безнең үзара мөнәсәбәтләребездәге бик күп четерекле сорауларга җавап бирергә өйрәтә. Без кешенең күңелен ярып карый алмыйбыз. Ләкин әгәр дә без бер-беребезнең күңелен аңлап яшәмәсәк, безнең тормышыбыз күп яклаклырак булыр. Авыр моңсу булган минутларда ял итәргә теләсәк тә кулыбызга китап алабыз. Әкиятне башлый, яңа баштан шур чыкмасын дию яктыга, алкадашлар шыкыр казымасын, туганыдай тугай батырга. Әкиятне башлый, яңа баштан җин кайтасын, ona kargışın, beli yolukasın üstsüzlerini, sok bilen sok, kavar, kavuşsun. Әдәби музыкаль кичә җырлар, шигъри юллар белән үрелеп барды. Язучы Дания Гайнетдинованың җырлары да кичәгә ям өстәде. Әлеге җылы очрашу безнең күңелләрдә әле озак сакланыр. Эльмира Әхмәтҗанова, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.